турасы юк, ул да булса Татарстан атказанган артисты Тинчурин театрының шундый үзенчәлекле актеры Рөстәм Гайзуллин. Сәлам, Рөстәм. Сәлам, хәерле көн. Безнең эфирга килгәнең өчен. Шуннан башлыйк әле. Син беренче чиратта артистмы, шоуменмы, алып баручымы, журналистмы? Һәр вакыт мин моны алсызлыклап торам. Иң беренче чиратта мин театр артисты. Бу минем һөнәр, бу минем белгечлек буенча 15 яшьтән шушы өлкәдә кайнап үскән егет мин. Инде 20 елдан артык булып чыга инде театр артисты. Менә синең үзеңнең стилең, үзеңнең брендың бар. Рөстәм Гайзуллин дигән. Син аны ничек тудырдың? Аның өчен әле башта әйтеп куйм әле бренд дигәч кызык булып китте. Үзем белмидем әле мин андый бренд барлыгын. Аның өчен махсус нинди дә булса эшләнмәде, максатлар да куелмады. Бары тик үземнең яраткан эшемне эшләдем. Һәм шушы нәрсә дип әйтик, русча әйткәндә хәзер инде мода бар шушы социаль челтәрләрдә үзеңне алга сөрү, күтәрү, рекламалау, күрсәтү, продвижение личного бренда дип атала. Андый кешеләргә сокланып карыйм, чөнки ул үзе аерым бер фән, бик зур хезмәт. Әгәр дә шуны эшли белсәм, әле мин эшләр идем. Бу брендны таныту өстендә тик андый сәләтем дә юк әлегә, ул турыда уйлаганым да юк. Рөстәм, менә син тормышта үзең шактый гади кеше. Килешәсеңме шуны? Безнең якта андыйлар турында иске бер тиен диләр. Безнең як кайда ул? Саба яклары, әни Сабадан, әти Балык бистәсеннән. Шулай сөйлиләр. Гади кеше турында иске бер тиен дип әйтәләр. Мин үземне шундыйлар рәтендә дип саныйм. Ничек гадиерәк буласың, шулай кешенең сиңа карата мөнәсәбәте дә яхшырак буладыр. Һәм инде үзеңә дә җиңелрәк. Синең сәхнә юлы ничәрәк булды син анда? Бик авырлык белән килдеңме әллә көтмәгәндә генә булдымы? Алдан әзерләнепме? Гомумән яшүсмер вакыттанмы? Бик җиңел бирелде дип әйтер идем, чөнки Казан театр училищесына укырга кергәндә 1999 елда мин имтиханнар вакытында хәтта каушамадым да, борчылмадым да. Мин театр училищесына укырга керә алмасам нәрсә булыр дигән уй гомумән юк иде. Абитуриент буларак театр училищесына килеп кергәч тә, инде мин шул дөньяда кайный башладым, югары курслар белән аралаша, таныша башладым. Уку дәврендә әлбәттә барда җиңел һәм җайлы гына булмады, үземчә җайлы булды дисәм дә. Мин бик кечкенә буйлы идем һәм кайбер мөгаллимнәр, укытучылар ниндидер шик астында, хәтта имтихан вакытында шикләнеп карадылар. Гаиләңдә ничек, әти-әниң буйлымы, кечкенә буйлымы дип шундый сораулар бирәләр иде. Һәм дөрес әйтергә кирәк, яшь вакытта без егет кешеләр бик үземне тәртипле егет булдым дип әйтәм, шуклык, һаман актив, хәтта шундый эшләр булды, шушы артык шуклык аркасында Казан театр училищесыннан хәтта мине куу турында сорау күтәрелгән иде. Бюджеттан түләүлегә күчереп тордылар Кумас өчен бер ярты елга. Шуннан инде бераз тәртипләнеп киткәч, кире бюджетка кайтып инде, аңлап инде тырышып укый башладым. Хәтта хәзерге элек укыткан укытучылар күрешкәч шаярып искә алалар, шик астында булган студент бүгенге көндә актив актер. Без курстан әйтик, менә тормыш иптәшем Альбина белән икәү бүгенге көндә театрда эшләүче артистлар 15 бала арасында. Ул Кариевта эшли. Ул Кариевта эшли. Мин үзем дә театр тормышымны, актер тормышымны Кариев театрыннан башладым. Ул замандагы Кариев театры түгел иде, исеме бирелмәгән иде. Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры иде. Шундый кызык хәл, без диплом алыр алдыннан распределение битендән дә диплом спектакльләренә режиссерлар килеп карыйлар. Һәм укып бетергәч тә имтиханнар тапшырылгач дипломнарны алырга килдек театрга, училищега. Һәм безнең Мария Васильевна дигән актер апа бар иде, әби.
bir zaman kışkıra Gayzullen meni yaratıp kına soğup çagıraş deyip ataydı o. Неге? Bilmiyorum şu kişine şu bulangadır indi. Hem vaqtıga şoltıratalar eken Karib teatrına, Yaşlar teatrından men trubkаны aldım. Sen misiniz bu teatr, Yaşlar teatrı, отдел кадров, nega siz ishga chiqmadingiz? Ekan ishga chiqmadingiz. Sizning bugun birinchi ishqiligingiz nega siz ishda tugul hamon deb meni shilta bildiradi. Siz Bishov, Marcel Mahmutov, men Albina, Svetlana Takranova degan qiz bor edi, ham Ramil Zinnatov. Siz Bishov bugun ishda bo'larga tegishli. Shu qotib kursdoshlarga tezni aytib, jiyanib ketdik teatrga ham shundan mana 2003-yilda 2003-yilning 2-avgustida ishga olindik. Бұл вақытта Виталий Галактионовда. Gladilova. Гладиловада еді. Gladilina Kubinat, Alafuzov yurti. Hem şundan başlanıp gittiydim mine şuşa yazmış, durmuş, yol ешкіна gastrollerge yürü. Bizden diplom spektakli var idi, Dilek Rüzgar Türkiye degan. Biz Bişiriz'den da oynaydık. Teatrdan tağın 2 artistini üstlediler de. Hem mine teatr, gastrol, turmuşun şunda tatlı başladık endi biz. Şundan da koylarda gana yürümedik. Koylarda gana bulmadık degenini koytup kirgen şarkılar siyrak idi, uyda bulgan şarkılar. Әлі уақытта сотовый телефондарда традиция бойынша ұйқыдан тұруға гостиницадан ең бірінші іш етіп почтамға, телеграфқа үйге шалтыратып, яғни біз искен сол бұрады яқшы, бүгін шындай жерде ойнаймыз деп. Соннан 3 жыл ішләдім де мен Yaşlar театрында. Кетірге мәжбүр болдым. Кеттім һәм мұнда Тинчурин театрына келіп қарап 2006 жылда 2006 жылның 1 ноябрьнен алышмасам мына Тинчурин театрында енді аңа да шақты ғұмыр узған екен енді. Енді неше ел? Міне биыл 16 бола көресің. 16 ел. А мұнда неше кіші башладыңыз енді? Рөлдер білен? Той алдынан сіздің қойылды бетінде? Бұл әлі соңырақ қойылды. Ең бірінші келіп кіргеште, ботларына санамасаң, Өти балақ Гүлөзе спектаклі болды ол. Өти балақ Гүлөзе ел башында болды енді премьерасы. Һәм шундан соң, ялғышмасам шулық елына Рашид Захидуллин Американ спектакліндегі түп геройны тәқдим етті Искандарына. Һәм шулай әкренләп кенә алынып киттем. Вотларны искә алдым бит. Ул инде театрда яңа килгән яшь артистка инде репертуарда бара торган спектакльләргә кертеп җибәрү практикасы бар. Вот дип атала. Андай шул Сүмнән йолдызларда, Массадан да, Парижга тәлифәни, шундыйрак спектакльләргә вотка кертеп эшли башладык. Ярар. Ә менә сезнең бит остазыгыз Тәслимә Хәләф ялгышмасам. Тәслимә Хәләф, Илдар Хәйруллин. Исендә укыдыгыз. Илдар Хәйруллин курсы. Безнең Ленар абый белән Ленар Садыйков, буга ялгышмасам хәзер ялгышсам гафу итегез. Икәү җыйганнар иде курсына. Кызганыч, без беренче семестрда укыганда Ленар абый вафат булды. Һәм шуннан Илдар абый чакырды Тәслимә Файзуллинаны безгә икенче остаз итеп. İkisi iki türlü ustaz. İldar abinin o vaktinde kızıp da kitapla komediyalara kübrek basım yasasa bizim şu diplom işlerde de Təslimə Xələfovna kübrek klasik basım yasaydı. Təslimə babız bizden onları bitinde birge işi başladı bir teatrda. Təslimə bu büyük artistin terbiyesi üstünde bir işliyor. Üstünde işleyip dürüst ekilmeseden. Terbiyesi bilen işleydi. Evet, terbiyevi işler alıp baraydı. Mine aytik sahnede kulisi var bitinde mi? Time kulisi var. Yağış deyip gitsen, o bitinde dekorasyonun bir ülüşü, bu mesela divarda suretlerden mümkün yerinde, ağaç bulurlar yerinde. Şu kulisi var suretlerden. Bu silkinirek değiştiği degenler. Şimdi elementar kaidelerine kırıktı o bizge. Timegis kulisi var, silkinmegis kulisi var. Bu sizden de важныйрак bir sanar sahnede de bekleydi. Kızlarına bir terbiyeliydi. Şantay Telepşen bulgan. Bik telepşen idi, bik telepşen idi.
кызларга шул театр тәрбиясе генә түгел, тормыш тәрбиясе дә алып бара иде. Ул аны теге ниндидер махсус дәрес итеп түгел, фән буларак түгел, ә менә ниндидер ситуациядән чыгып, менә шул ул бер әйтеп куя иде һәм ул сеңә иде. Аның әйткән сүзләре менә бүген дә әле истә һәм ул кагыйдәләр бүген дә үтәлә. Ул инде сеңгән, аннан башка булмый. Һәм инде аннары монда Тинчурин театрына килгәч тә иң беренчеләрдән булып Тәслимә Хәләфовна бик җылы каршы алган иде, кочаклап, укыган вакытта андый хәзерге теге сленг белән әйткәндә мимимишностьлар юк иде. Анда инде устаз монда театрга килеп кергәч, назлап, кочаклап, хезмәттәшем дип шулай итеп каршы алган иде. Искә алуыбыз мәрхүмәне дуа булып ишетсен. Мин тагын бер сорау сезгә әзерләгән, ул да булса, сез бүген театрда кемнәрне юксынасыз? Кызганыч бер ара шундый чор китте. Ел сайын хезмәттәшләребезне озаттык. Ел сайын. Ел башымы ул. Менә аларның, менә мин 2006 елдан бирле театрда эшли башлап, шул башлаган шордан алып, югалтканнарны һәммәсендә еш булмаса да искә төшә. Алар сагындыра. Фәһим абый Сиддиков үзе бер үзенчәлекле кеше. Роза апаны аны елмаймыйча искә төшереп булмый. Ул Шофер да булып эшләгән. Заманда шофер булып та эшләгән. Аннары шулай алар барысы да кызганыч, тик менә иң кызганычларның берсе инде Айгөл Әхмәтова 28 яшендә ташлап китте үзенә. Ул инде легендар Наил абыйыбыз дисеңме, аның әйткән сүзләре бүген дә әле канатлы гыйбарә булып кулланырлык. Берсендә шул искә төшкәч инде Харис белән Алмаз Алмагачлар спектаклендә сәхнә артында сәхнәгә чыгарга әзерләнеп торалар. Һәм менә хәзер тамашачыны күтәрәбез без дип әйтәләр. Уен эшне белән бергә инде, прикалываться итеп. Хәзер тамашачыны күтәрәбез, аннары сезгә авырга туры килә инде, бездән соң планканы тотырга дигән шикелле. Шунда мәрхүм Наил абый шыпырт кына, хәзер без тамашачыны күтәрәбез дигәннән соң, бу сәрегез чыкмасын җаны дип кенә тыныч кына бер кыска гына бер фраза әйтеп куя иде һәм шул менә отышлы итеп әйтә иде инде. Мәрхүм, әйтәм бит, һәммәсе, бәлки хәзер һәммәсендә атап та чыкмаган. Бу инде Ислам апа дисеңме, Хәлил абый дисеңме. Хәлил абый нинди генә ел фаслы булуына карамастан, ул беркайчан да Хәлил абый ниндидер теге гади генә ничектер менә теге үзен карамыйча халык алдына чыкмый. Сәхнәгә генә түгел, урамга да. Ул инде ишек алдын тутырып килеп керә иде, эшләпәсен кигән, шарфын булган, пальтасын кигән, спай шундый төп-төз егетләрчә килеп керә иде һәр вакыт. Ислам апа әйтте инде, Ислам апа бит сезгә махсус роль язган. Драматург та бит. 2000-дә ничәдә? 2011-дә чыкты, күрәсем килгән иде спектакль. Һәм бер ярты ел алдан, ул 10-нчы ел булган микән инде. Рөстәм Наным әсәр язам, сиңа язам төп рольне әзер бул. Бераз язып атырсың да ярый дигән иде. Һәм Аллаһка рәхмәте белән язып биргән рольдә, спектакльдә 9 ел уйнагач, инде бераз 17 яшьлек егеткә гомумән ошамый башлагач, төс кыяфәт белән, ул образ белән, Алмаз белән саубуллашырга туры килде. Бүгенге көндә бик матур гына яшьләребез уйнап килә хәзер аны. Һәммәсе дә сагындыра әйткәнемчә. Алар тарих, театрыбызның тарихы, гомумән театр дөньясының тарихында иделәр. Һәм безнең күңелләрдә. Менә күрәсем килденең 10 еллык бәйрәмендә дип әйтегез. Шунда шундый сүз әйттеләр. Рөстәм җитми спектакльгә, Рөстәм җитми. Кем әйтте аны? Тамашачылар арасында да булды шундый сүз. Нәрсәсе белән сезнең шул алмазыгыз шулай истә калды? Моны инде сәхнәгә чыккан һәр артист та шуның күңеленнән эшли бит. Бу спектакль гына шуның күңелдән уйнаган дип әйтү дөрес тә түгелдер инде. Белмим, әйтә алмыйм. Чөнки анда шуның күңелдән көләсен көлеп, биисен биеп, шуның күңелдән чын-чынлап елап уйналган роль бит инде ул.
йөрәк аша үткәреп, һәм шул чын күңелдә уйнау белән кергәндер инде йөрәкләренә тамашачының. Аның шулай төгәл формуласын әйтеп бирә алмыйм. Рөстәм, сез бүген шактый популяр артист. Тинчурин театры артистлары арасында, гомумән татар артистлары арасында да. Чөнки сез алып баручы да, шоумен да, телевизордан сезне бик еш күреп була. Бүген театрда сезнең үз тамашачыңыз бармы? Бардыр дип уйлыйм һәм бардыр дип ышанам. Менә бу танылу темасына кергәч, шуны әйтеп узасым килә. Мин бер бик хәрләнгән идем. 2012 елда мин радиода эшли башладым. 2012-дә һәм параллель рәвештә телевидениедә. Һәм шунда ярты ел эшләгәннән соң мине таный башладылар. Танылу килде. Һәм мин шунда хәрләндем, әйтәм, ничек шулай? Әйтәм, мин бит инде 10 елга якын театрда эшлим. 2003-тән бирле театрда, 12-нче ел. 9 ел театрда эшләп, андый танылу юк иде. Урамнарда туктап, исәнләшеп фотога төшүчеләр юк иде. Бу бит театрда 9 ел эшләү бик әз вакыт түгел. Ул бит бик зур хезмәт. Һәм әйтәм, ничек 9 ел эшләп, ярты ел эшләгәнне чагыштырганда, шул вакытта бик хәрләнгән идем. Шуны бик сораулар туган иде мине. Булай һәм кызганыч, шундый очраклар булган иде. Сез театрда да эшлисезме? Без бит сезне белмәгән, сез мондый рольләрдә уйныйсызмы дип әйткәндә, начарлык дип әйтмим бит инде аны кеше теге чын күңелдән мактап әйтә. Ә монда йөрәккә барып тия. Ничек мин төп эшем театр. Мин бит театр артисты. Һәм бу белмим нинди замана тенденциясыдырмы? Шул ук радио, телевидение күбрәк. Монсы әлбәттә Тиз танытай. Әйе, анда мәйданы да зур, тамашачылар да күбрәк. Шулай да барыр. Тагын бу калды мин театр артисты. Алар бит Тинчурин театрда периферияда булмады. Ничектер ябылыбрак яшәделәр. Шуңадыр да. Бәлки. Рөстәм, бүген сез нинди спектакльләрдә күреп булган? Кайсы көннәр, кайсы спектакльләрдә сезнең фанатларыгыз килә алды? Менә соңгы чыгарылганнары, чыкканнары полиционер. Анда полковник образы роле. Анда полиция хезмәткәрләре һәм гомумән полиция белән бәйле кешеләр үпкәләмиләр дип ышанам. Анда ул теге полиция шундый дигән сүз түгел, ул халыкта барлыкка килгән стереотип. Һәм шул стереотип сәхнәдә чыгыла. Ну, андый персонажлар бар иде, полиционерлар арасында да. Аннары тагын спектакль, туй алдыннан спектакль. Анда Марат дигән дусты өчен төрмәдә утырып кайткан бер егет. Шулай ук кызыклы бурылышлар, бүрелешләр, Үзелгән яфраклар спектакле. Анда да кызыклы гына персонаж. Аннары иң соңгы мин чыгарган премьера шахмат спектакле, ул инде минем хыялым тормышка ашты. Моноспектакль, анда бәлки моноспектакльне аңлап тормаучылар бардыр анда. Сәхнәдә мин бер үзем белән, бер артист. Анда прокуратура вәкиле, прокурор. Тагын спектакльләр барса. Карурман. Әлбәттә, Карурман. Карурман шулай репертуарга шәп кенә килеп керде. Резидә Гарипов, Луиза Янсуар. Анда инде читкалар вакытында ук спектакльгә тотынгаш кына Резидә Гариповага әйтәм, өстиг инде тагын бер-ике сәхнә, чөнки анда спектакльнең башы бер 2 сәхнә 15 минут уйныйм да, аннары Даян бине үтергәннәр дип әйтәләр. Үлә ул персонаж. Һәм ахырда поклонга гына чыгасың. Шул кадәр теге яратып эшләнде ул образ. Кыяфәте дә бит инде малай. Бөтенләй башкача, андый рольләр күп түгел. Һәм әйтәм, тагын ник өстәмибез соң, тагын бер генә сәхнә булса да өстиг инде әйтәм. Сүзсез булса да чыгып керсен инде дип ярым шаяру белән мөрәҗәгать иткән идем Гариповга. Даян би шулай ук менә
минем роль бу дип мактанырга әйтерлек рольләрнең берсе. Аннары эш арышында анда инде төп геройлар булмаса да, шулай да анда безнең образлар булмаса, тулы булмас иде ул спектакль. Анда берничә образда чыгыш ясарга туры килә. Шул Шактый спектакльләрдә уйныйсыз икән. шактый дип әйтерлек түгел инде. Мин аптырадым сезне ядәштә күрмәвемә. Мин дә аптырадым. Мин дә аптырадым. Чөнки Һәм соңгы ярты елда һаман аптырап йөрим әле. Ничә премьера чыкты, шуларның берсендә дә мин теге барыбер нәрсә дисәң дә, уйныйсы килә. рольләр бүленеше әмер чыккач та, игъланнар тактасында синең исемең булмавың бераз кәефне төшерә. Уйныйсы килә әлбәттә, бу бит минем эш, минем һөнәр, шуңа күрә аны. Менә башка һөнәрне алыйк, мәсәлән, пешекче. Пешекче эшкә килә, аш шуба кайнатырга бирелә. Суган турырга бирелә. Кәтлек кыздырга бирелә. Эшкә килеш эшлисе килә. Рөстәм, уйныйсы килеп тә уйнамый калган нинди образларыбыз бармы әле? Менә күп кенә артистлар теге элегрәктән шул стереотип дип әйтгәндә килә бит. Мин мәсәлән Гамлетны уйнар идем. Яисә мәсәлән мен анда Джульеттаны уйнар идем хатын кызлар өчен. Минем гомердә андый уй, теләк һәм хыял булмады. Түгел менә шундый персонажны, шушы персонажны уйнар идем дигән әйбер беркайчан булмады. Мин 20 елга якын театрда эшләп, үз гомеремдә бердән-бер тапкыр заявка белән кирдем баш режиссерга. Икенче тапкыр, икенче куелышы Сүнгән йолдызлар куела башлагач, минем үтереп мәгъдүмне уйныйсы килгән иде. Ул мәгъдүмгә мәхәббәт уянды беренче куелышында Шамил абый мәгъдүмне уйнаган иде. Менә мен студент вакытта караганда да йотлыгып карыйдым шушы мәгъдүмне. Һәм монда куела башлагач, шулай рольләр бүленешен күргәч, юк, үз гомеремдә бердән-бер тапкыр шунда Рәшит Загидуллин янына кирдем, әйтәм, мөмкинме? Теләгеңне аңлыйм, но кирәк булган, кирәк түгел диде. Нәрсә дисең инде бу? Ярый, аңладым, рәхмәт дидем дә, матурына чыгып киттем инде. Беләсең, аннары минем түгел нинди булса рольне әйтә алмасам да, минем бәлки менә бу киноны алсаң да, менә спектакльләрне алсаң да, я тискәре образ, я ниндидер комик, шундый шалапут дип әйтик инде. Ниндидер менә үтә дә җитди образларга басым ясый. Мен түгел нинди роль икәнен әйтә алмыйм. Бәлки драматик роль менә тагын бер уйныйсы киләдер бәлки. Шуңа күрә әйтә алмыйм. Гамлетны уйныйсы килә дип әйтә алмыйм. Ә сез бит әле кинода да төшәсез, шулай бит? Төшерик әле тагын да. Ул бит инде төшенчә, әйтик, Россиядә актер театры и кино төшенчәсе. Бездә дә күбрәк менә шушы төшенчә активлашсын иде дигән теләктә. Аллага шөкер, төшкән фильмнар бар. Шулай төрле образларда. Ул гомумән башка әйбер. Ул сәхнә үзенчә бер төрле тәмле рәхәт, кинога төшү үзенчә бер төрле рәхәт. Ул төшерү процессы бик кызык әйбер. Бер нәрсә башка бер әйбер белән чагыштырып булмый. Кырыш фильмында сез төшкән идегез. Роман уллар белән шулай. Әйе. Менә шунда бер көнче мин-минлеге булган, шактый үз сүзендә торган. Мин аны яхшы персонаж дип атарым, чөнки кеше үзенең сүзендә торырга тиеш ул. Сез ул образ белән сезнең арада охшашлык бармы? Белмим. Аны ул бит инде бер 8 ел элек төшерелгән фильм. Аны башта искә төшерә кирәк әле. Нинди булганда. Ну, үз сүзлеге бар инде, монда ул батыр көрәшче бит. Менә спектакльдә инде фильмның финалында
Ул образ ниндигә тискәрелек күрсәтсә дә, Килешә, Э, бүлгәләр. килешә һәм яхшылыкка таба борыла дип әйтегез йөзе белән. Менә мин дә шулай яхшылыкка таба борылу яклый тормышта да бераз шугырак булып тоелсам да барыбер теге мин ачык күңелле, хәтта йомшак күңелле кеше. Рөстәм, менә тагын бер сорау, образларың ничек туа синең? Син аларның характерларын ничек булдырасың? Характер язып куясыңмы, кешеләрдән аласыңмы, ну төштә күрәсеңме, ничек син аларны тудырасың? Беләсеңме, бер кайчанда ерактаныраак керәм инде. Бер кайчанда кулга текст тотып ятлаганым юк. Алай сеңдерә алмыйм. Ул репетиция барышында, репетициялар күбрәк булган сайын текст сеңә. Образ тудыру да нәкъ шул эш процессында килә инде. Анда әлбәттә режиссер, төп юнәлешне режиссер бирә. Белмим, мин ничектер эзләнеп, каяндыр кемдер күзәтеп, алай иттереп образ чыгарганымны хәтерләмим, тудырганымны хәтерләмим. Ничектер теория аша махсус уйлап утырып, нәрсәдер велосипед уйлап табып утырганым юк. Әйткәнчә, шул эш процессында барлыкка килә. Теория дигәннән нинди теориялар, ну теорияга кайсыларына таянасың? Станиславский теориясына барасың. Ничек кенә яңгырар икән инде, берсенә дә тоя. Менә Хәзер искә төште. Илдар абый Хәйруллин диплом эшләре вакытында шундый мисал китергән иде. Мине мисалга куйган иде. Менә ди, кемнедер ачулана инде охшап гына. Син карама ди Файзуллин. Менә ул баш селкеп, кул селтәп йөргә мөмкин ди, шигырьтүгә сәхнәгә образлар чыгып китә ул. Синнән алай булмый ул ди, сиңа әзерләнергә кирәк ди. Буталып йөрмә дип ачуланган иде. Һәм шулай мәңгегә искә калды. күзалларына китерәм Илдар абыйны шулай. Ничектер әйтәм бит, теория эзләп, нидер формулалар эзләп эшләгәнем юк. Бәлки ул шулай кирәктер дә. Ну, минем табигатемә алай туры килми ул. Миңа туп-туры практика эшләп кирәк. Шундый юнәлештә. Рөстәм, менә 21 февраль туган тел көне булып санала, ул безнең Дүшәмбегә туры килә. Менә бар шундый кешеләр, алар татарча сөйләшәләр, ләкин татар телен алар яратмыйлар дип әйтик. Алар сөйләшәләр. Ә син белән татарча сөйләшәсең дә, аны әле кадерлисең дә, хөрмәт итәсең, ничектер шул ягы белән аерылып торасың. Каян килә ул сиңа? Менә беләсеңме, бу Бар татар телен файдаланучылар бар. Сөйләшәләр, җырлыйлар, ләкин ул телне алар балаларына да өйрәтмиләр. Алар аның белән ничектер горурланмыйлар, да менә синдә горурлык та бар. Аллаһка шөкер. Мин бала чактан бирле аптырый идем шулай бергә, беләсеңме сәгән? Син бит Казан егете. Шәһәрдә үскән егет бит син. Ничек шулай татарча сөйләшә беләсең син? Бу нәрсәсе белән шаккатырга тиешсең. Мин татар егете. Татар гаиләсендә үскән, татар мәктәбендә укыган, татар курсында укыган театр училищесында. Татар театрында эшлим. Бу ничек шаккатырга тиеш түгел. Бу нәрсәдән аңлыйм. 80-90 еллар булды шундый эшләр, кайчан татар телен кимсеттеләр, мәсхәрәләделәр. Шуннан соң калган шаукым микән инде бу. Тик әгәр дә мин татар булып туганмын икән, татар гаиләсендә тәрбияләнгән икән, моның татар теленне яратуың, татар телендә сөйләшүең, татар телендә уйлавың, татар телендә тормыш алып баруың, татар телендә балаларыңны өйрәтү, бу шаккаткыч әйбер булырга тиеш түгел. Бу хәтта менә балаларым да, ике улым бар бит, Рамазан Нурсултан, әни сөйләде берсендә. Урамнан барабыз, бөтенләй кичкенә вакытында кайсысы улысымы, кешесеме хәтерләмим. Һәм нәрсәдер күрде дә дәвәнисенә сөйли икән инде. Дәвәнием, карале, монда кар ничек ята, шундый гади генә әйбер, һәм арттан бер ханым бара ди. Субханаллах, карасың моны, бала татарчада шулай чиста сөйләшә ала икән. Сөйләшергә тиеш. Аңламыйм шундый ата-аналарны, хәтта әйтик,
кайбір танылган татар даирәсендә шактый Шактый танылган. танылган шәхесләр балалары белән урысча сөйләшәләр. Минем сорау биргән бар, әйтәм, нишлисез сез? Аңа татар телен белү, урыс телен белү, инглиз телен белү башын бутамаса кирәк, шулар өйрәнсәләр кирәк, тормышта кирәк була аларга. Кызганыч андыйлар бар шул. Һәм бик күп. Рөстәм, ә менә Рөстәм Гайзуллин шундый татар егете формулаштыру өчен ничек инде аның теориясе, теоремасы дип әйтик, формуласы. Татар мәктәбендә укыдым. Иң беренче рәттә гаилә инде. Аны әгәр дә синең өеңдә татар теле юк икән, нинди генә факультативмы, дәресме, өстәмә анда репетиторлар белән алай итеп сеңдереп булмый ул. Телне дә һәм гомумән телеңә һәм милләтеңә булган мәхәббәтне. Иң мөһиме өйдә, гаиләдә булырга тиеш. Без бит инде бала чакта авылга кайттык, бит инде каникулларда һәрвакыт авылда үткәрдек. Кайсы авылда иде? Саба районы Юлбат авылы. Анда мәрхүм бабай баянчы кичләрен баян сызып утыра. Минем хәтта 3 яшьләрем вакытта кассетага яздырылган такмакларым бар. Такмаклар өйрәтеп торган булар миңа. Сүзләрне үзгәртеп, нәкъ безнең гаиләгә туры китереп, я авылга туры китереп, һәм шунда урамда бабайлар туктатып мине, исемен хәтерләмим инде. Әйдә инде теге күк мараны сызып җибәрәбез дип, анда 5 тиенне күпме биреп китә торган хәтта я конфет инде да. Әллә кайда килеп киттем, бу тал нәрсәдән башладык әле без. Ул кассеталарны бер чыгарыйк әле халыкка. Бәлки Такмаклар. Рөстәм Гайзуллин такмаклар. 87-нче ел. Эшләргә мөмкин, эшләргә мөмкин. Рөстәм, син Тинчурин театрын ничек күрәсең киләчәктә? Әлбәттә яхшы итеп күрәсең килә. Әлбәттә тамашачы тарафыннан яратыла торган, тамашачы атылып тора торган, тамашачы теләп килә торган театр итеп күрәсе килә. Тинчурин театры бит инде ул танылган театр. Ну, хәзер ниндидер бер тупланган тамашачы бар. Буыннан буынга күчсен иде шушы театрга, гомумән театрга мәхәббәт. Һәм шул исәптән Тинчурин театрына да. Яшьләр заманага гына ияреп китмәсеннәр иде. Чөнки интернетта да, гаджетларда да, социаль челтәрләрдә дә театрда алган ләззәтне алып булмый берничек тә. Калганы аның полуфабрикат. Сәнгать, иҗат, мәхәббәте дә, нәфрәте дә барысы да менә. Бар тик театр сәхнәсендә генә күрә ала тамашачы. Рөстәм, тамашачыларга нинди теләкләр әйтәләр? Театрга кагылышлы гомумән. Театрга кагылышлы. Минем бик зур теләгем бар тамашачыга. Әйттем бит, театрга тамашачы үзе теләп килсен иде. Дибәйме? Әгәр дә тамашачы үзе теләп килә икән, билет сатып алып, яисә анда берәрсе билет бүләк итәме, шакыру билеты бирәләрме? Театрга килгән икән тамашачы, театрны тулайым һәм сәхнәдә уйнаган артистларны хөрмәт итсен иде. Үзен хөрмәт итсен беренче рәттә. Чөнки үзен хөрмәт иткән кеше берничек тә спектакль барышында телефоннан сөйләшмәй. Үзен хөрмәт итсен. Үзен хөрмәт итсә тамашачы, үзен хөрмәт итеп һәм сәхнәдә эшләгән кешеләрне хөрмәт итсә. Менә бу мәңгелек проблема дип уйлыйм. Кайвакыт сәхнәдән сикереп төшеп, күзенә карыйсы килә шул кешенең. Кесәсендә телефон уйный башлый. Тавышын, менә спектакль башланыр алдыннан бит инде ул әйтелә, хөрмәтле тамашачылар, телефоннарыгызны сүндерегез. Ул бит инде яздырылган икән, ул бит инде кемдер ишетсен өчен, кемдер. Менә берәйбер дә булай гына түгел. Барайбернең дә максаты бар. Ул әйтелә, максаты иде кеше
Мен қазір бик тор сөйлеймін, но ол бик глобаль өзінше. Шушы телефоныңны бит, ул бит инде кагыйда. Менә син өеңә килеп керәсең, беренче утны кабызасың. Тамаша залына кергәнсең кинотеатрга. Иң беренче, менә бу тәрбия, ан булырга тиеш шунда. Сүндереп куй телефоныңны. Тавышыңны алып, гомумән сүндереп куй. Чөнки син булай да көнне буе, төне буе шушы, менә шушы кулыбыз менә шу телефонның. Көне төне, балалар да, biz дә, балаларны сүккән булабыз. Чык инде ул телефоныңнан ашаганда, ә үзең телефонда утырасың. Менә шушы 2 сәгать ярымлык спектакль вакытында бөтен дөньяңны онытып, телефоныңны онытып, эштәге проблемаларыңны онытып, менә шушы каршыңдагы спектакльне карап, артистларның уйнавын карап, бөтен дөньяңны онытырга кирәк. Бу хәтта теләк кенә дә түгел, бу киңәш, бу үтенеш, хөрмәтле тамашачылар. Рахмат, Рөстәм. Безнең бүген сахна артында Тинчурин театрының танылган артисты Рөстәм Гайзуллин булды. Рөстәм, сиңа уңышлар, һәр яктан театрда яңа рольләрең булып торсын. Амин. Сине яратучылар театрга йөрсеннәр. Амин. Тинчурин театрына йөрсеннәр, киләсе очрашуларга кадәр. Бетте дә менә. Рәхмәт, сау булыгыз. Получилось?